итәсез һәм менә республикадагы бөтен әтиләрне берләштерүче кеше буларак, әтиләргә нинди киңәш бирдегез? Балага беренче чиратта нинди сыйфат салырга кирәк? Монда беләсезме, сыйфат дигәндә ул бит ул һәрбер гаиләнең үзенчәлеге бар. Сыйфат бәхетле кешелекле булу, әйме. Шуңа күрә бәхетле кешелекле булу өчен балалардан күп әйбер нитмәй, балалардан түгел инде, әтинедән дә үстә, күбесе әтидән. Шуңа күрә әти һәр вакытта да тугры үзенең кәләшенә, тормыш иптәшенә һәр вакытта да ул теге мин баш дин буен дип калырга тиеш түгел. Ул аның ярдәмчесе дә, уларның бергә яшәүчесе дә, уларның киендерүчесе дә, ашатучысы да, бөтен нәрсә дә. Без бит менә малайлар булганда һәр вакытта да элек безнең әнибез була торган, әйме. Әни безнең өчен бөтен нәрсә җуа да, аңлата да, пешертә дә, ашата да, эшләтә дә, бөтен нәрсә дә. Хәзер әни урынына килә тормыш иптәшең Хәләл Җефеттең. Шуңа күрә әгәр дә син аны үзеңә пар битендә пар канатлар Менә әпәт китәбез инде 2-3 төр торганда кош пар канат үтендә кош айма. Уйлагыз килә егет ул канат зур. Икенче аны килгән Хәләл Җефетте ул аны пар канат итеп сарамый. Канаты бәләкәй була. Бу битендә сырас килеп чыга инвалид калды. Бер кайда эшә алмый, бара алмый, җирдәгенә җиргә керә. Шуңа күрә син үзеңә тиң парны тапкансың икән, син аны шулай итеп күр. Син шул вакытта да яшә. Менә без һәр вакытта да әйтәбез, инде кайтабыз, менә сез әйттегез WhatsApp турында да тоже бер безнең ансайбет Россиянеке түгел, шикелнеке. Бер мужик кеше килә нигә психологка. Ордым ди, туйдым ди, менә бер нәрсә эшләп, миңа ярдәм итегез ди. Нәрсә буенча ди. Менә мин ди, хатын ди, балалар ди. Хатыныгыз кайда эшли ди? Хатын эшләми ди, иле ята ди. Значит, син ди, мин банкта эшлим ди. Әйдә сөйләгез, ничек? Син ничәдә торасың ди? Мин ди 6-да торам ди. Хатының ничәдә тора? Хатын ди, сәгать 4-тә тора инде ди. Аңа ди, балаларны кара, кешеләргә кирәк, миңа ашап эшләргә кирәк, тудым ди. Аннары нәрсә? Мин ашата, эшитә, син нәрсә? Мин эшкә китәм ди, бухгалтер булып. Хатының нәрсә? Ну, хатын подгузниклар менә әйтә, берсен мәктәпкә әйтеп куя, икесен балалар бакчасына әйтеп куя, өченчесе белән өйдә ята инде ди. Аннары нәрсә ди, кич белән кайтам инде, инде карап тәкштән ди. Хатының ничек ди? Хатын миңа ашарга пешергән ди, мине ашата, эшертә ди. Аннары син нәрсә? Мин телевизор карыйм ди, минем эш шундый авыр ди. Шуңа күрә миңа ялтырак кирәк. Хатының нишләй ди? Хатын балаларны җуа, дәрес карый. Аннары аларны җокларга әйтә ди. Аннары нишләй? Мин җокларга ятам ди, хатының ди. Хатын бөтен нәрсәне эшләп тергәчтен тавыкларга тәйинде ди. Менә аның буенча нигә алай дисең? Хатын минем өйдә тора, шуңа күрә эшләсен ди, ул эше юаның ди, шуңа күрә. Менә караганда бит инде, менә бер караганда мәгънәсез дип әйтергә кирәк. Икенче караганда ул аңламый, чөнки син эшкә киттең дә бөтен нәрсәне хатының алып кара. Шуңа күрә аңа бик рәхмәт булырга кирәк. Безнең нидә гаилә кодексында язылмаган хатын ашарга пешергә тиеш, хатын сине чистартырга тиеш, хатын нәрсә? Ул безнең бер-беребез белән сөйләшүләр. Шуңа күрә пешергән икән, бик рәхмәт булырга кирәк. Чистарткан икән, бик рәхмәт булырга кирәк.